Әсәр 1959 елда Мөхәммәд Мәхдиевнең авыл укытучысы булып эшләгән чорында ук языла башлый. Автор аны «Авыл көндәлеге» дип атый. Бераздан Мөхәммәд Мәхдиев әсәрнең исемен «Кеше китә, җыры кала» дип үзгәртә. Бүгенге чыгарылышыбызда без әсәрнең язмышы белән танышырбыз. Иң беренче Мөхәммәд Мәхдиевнең дөньяга чыгарган әсәре ул инде без 41 ел балалары. Һәм без 41 ел балалары татар әдәбиятына зур яңалык алып килә. Ул сюжетлы бер герой яки 2-3 герой үзәккә куеп эшләнгән әсәрләрдән аермалы буларак, орнаментализм дип аталган язу рәвешенә, стиленә җыела һәм анда бик күп геройлар билгеле бер буынның тормышын тулысынча күрсәтергә мөмкинлек бирәләр. Ягъни бу әсәр аерым бер кеше турында түгел, ул тулы бер буын сугыш чоры балаларының тормышы турында. Һәм менә шушыны бәяләү өчен автор бик гаҗәп бер алым таба, әлеге тартмалы композицияны. Ул өлкән һәм яшь хикәяләүче образын үзәккә куя. Монда төп герой кем әле дигәндә, без барыбер менә шушы хикәяләүче образының алга пландарак торуын күрәбез. Менә шушы язу рәвешен күрсәткәннән соң, ул әлбәттә шулай ук татар әдәбият белемендә бик зур бәхәсләр уята. Әлеге әсәрнең кабул ителмәве, аның үз вакытында тәнкыйтьләргә дучар булуы да шул бик зур яңалык булуы белән бәйледер. Әмма заман шундый була, татар әдәбиятына лириклык, татар әдәбиятына эмоциональлек килгән вакыт бу. Һәм менә икенче әсәре аның инде сюжет бирелеше ягыннан төзегрәк. Биредә сюжет ниндидер бер зур буын тормышы, авыл халкы тормышы турында түгел, ә бәлки бер гаилә тормышы турында. Һәм менә шушы бер гаилә киселешендә автор ил яшәешендә, татар халкының яшәешендә, татар авылының яшәешендә тергезеп бирә. Ул үзе язып калдырган әсәрне 1958-68 елларда язганлыгын. Бу вакытта 58 елда әсәр язарга керешкән вакытта Мөхәммәд абый әле мәктәптә эшли. Казан педагогика институтын тәмамлап, читтән торып укый. Һәм авылда эшләгәндә күргәннәре, күрәсең, аңа менә шушы әсәргә тотынырга бер этәргеч биргәннәрдер. 68 елда ул инде аны күрәсең үзенең язуы буенча йомгаклап куя һәм иң беренче итеп әсәрне Казан утларына күрсәтә. Казан утлары журналы бик кызыксынып әсәрне кабул итә. 71 елда әсәрне Казан утларына бастырып чыгарырга җыялар. Һәм шул вакыт әсәр турында хатлар, звоноклар китә һәм әсәр Казан утларыннан алына. Ул бары тик 78 елда гына басылып чыга. 19 елда чыккан 10 томлыгы әтинең. Мен аны әзерләгән кеше, төзүчесе буларак, мен иң яхшы әсәрләрен, макаләләрен, ясаган докладларын җыйган. Шунда 10-нчы том минем шундыйрак материалдардан тора. Ягъни басылмаган, мәсәлән, проза утырышында, секциясында чыгыш, университетта берәр конференцияда ясалган доклад. Алар басылмаган бер кайда. Ләкин алар кулъязма рәвешендә архивта сакланган. Әти безнең архивны бик төгәл итеп саклый иде. Галим буларак ул менә архивка игътибар бирә иде. Менә шунда килеп чыкты. Кеше китә дип язганым, файллардан эзләргә инде автопоиск белән килеп чыкты менә проза секциясендә ясаган доклады. Анда инде тар кругта ясалау, прозада өлкәсендә эшләүче язучылар утыргандыр инде 79 ел. Һәм әти шунда нинди үзгәртүләр керткәненә зарланыпмы, ачыныпмы сөйли. Анда Васфи Камал образы да өстәмә рәвештә эшләнгән. Аннан соң Нургалиның фаҗигасы йомшартылган, фаҗигадан кителгән. Ягъни аннан Суслунгердан качкан егетне ФЗОдан качкан дип чыгарырга мәҗбүр иткәннәр. Бастырмыйлар шунсыз. Ягъни менә көчле трагик моментларны йомшартып, чәчен тарап повестьның шундый йомшаграк, советскийрак формада әйтеп чыгарганнар.
не кызганыч, менә укучыга повесть шушы хәлдә барып җитә инде. Әлбәттә, монда менә шушы ситуацияны аңлау өчен ул вакыттагы контекстны күз алдына китерергә кирәк. 60-нчы еллар Хрущев җепшеклеге башланды һәм татар язучылары татар дөньясы хакында, гомумән тормыш хакында, СССРдагы яшәеш хакында хакыйкатьне язарга керешәләр. Нурихан Фәттах, Аяз Гыйләҗев, Мөхәммәд Мәхдиев, Әмирхан Ниники һәм башка язучылар, Габдрахман Минский менә беренчеләрдән булып шәхес культы мәсьәләсенә кагыла. Шактый гына әсәрләр язып куялар. Ләкин язу бер нәрсә, аны бастырып чыгарырга да кирәк. Мәсәлән, Мөхәммәд Мәхдиев әсәрен басмадан алуның төп сәбәпләреннән берсе ул андагы дезертирлык темасы. Сез инде беләсез, әсәрдә 3 буын, бер гаиләнең 3 буыны турында сүз бара. Менә Шәяхмәт, Хәкимулла һәм Хәкимулланың энесе Нургали, ул инде дезертир булып кайта. Ләкин аннары әтисенең көче белән яңадан сугышка китә, анда геройлыклар күрсәтә. Әмма шулайда автор аны фаҗигале үлемгә алып килә, поезд астында калып үлә. Менә шуңа охшаш ситуация инде татар әдәбиятында бар. 1969 елда Мирсәй Әмир «Жан күйеге» дигән повесть яза, дезертирлык турында. Һәм бу повестьны бастырып чыгарырга әзерли. Әмма повестьны бастырып чыгарырга рөхсәт алынмый. Һәм бары тик 1974 елда Валентин Распутинның «Живи и помни» әсәре басылып чыкканнан соң гына СССРда башка телләрдә дә дезертирлык проблемасына кагылган әсәрләр басыла башлыйлар. Татарстан Яңа гасыр каналы менә Мөхәммәд Мәхдиев буенча сериал төшерергә тәкъдим иткәч, минем шундук башыма китереп бәрде инде. Бар тик кеше китә, җыры каланы төшерергә кирәк дип. Чөнки Мәхдиевнең күп әсәрләре алар әлбәттә кызыклы, алар укырга бик рәхәт, матур. Ләкин аларда сюжет мәсьәләсе фильм өчен ул катлаулы мәсьәлә булып кала. Менә кеше китә җыры калада, анда татар тормышын күрсәтү өчен ул бик әйбәт материал. Ул бит анда 50 еллык татар тормышын алып тора бит инде. 16-нчы елдан 66-нчы елга хәтле 50 ел. Шәяхмәт, ягъни бабасының туе белән башлана, никахы белән, һәм оныгы Нариманның туе белән бетә. Һәм мондагы образлар, мондагы типлар, гәүдәләнешләр, конфликтлар, алар шул хәтле кызыклы инде менә. Һәм аны кинога күчерү, кинолаштыру отышлы вариант булды дип саныйм мин. Әсәрнең кыйммәтен мин 2 төп критерийга җыяр идем. Аның берсе фәлсәфә. Кеше китә, җыры кала. Һәр кеше үз артыннан җыр, үз артыннан үзе хакындагы тарихны калдырып китә. Һәм шушы тарих, әгәр ул башкаларга хезмәт итүгә багышланган икән, әгәр ул чын мәгънәсендә тормышны гармонияга китерүгә багышланган икән, ул җыр бик матур була һәм кешеләрнең тормышларында җиңеләйтә һәм матурайта, һәм аларга алга таба яшәү өчен дә бер көч бирә. Шуңа күрә дә автор менә үзенең әсәрендә сугыш башланган вакыт бит инде, сугышка кадәрге чор, сугыш башлану һәм сугыш башлануга кешеләр кинәт кенә 2 төркемгә аерылалар. Аларның берсе үз мәнфәгатьләрен алга чыгара, икенче төркем ил мәнфәгатьләрен алга куя. Һәм менә язучы ил мәнфәгатьләрен алга куюның матурлыгын, аның кешеләрдән соң җыр калдыру сәләтен күрсәтә дип уйлыйм мин. Һәм менә бу фәлсәфә әлбәттә әсәрне дөнья әдәбиятының иң гүзәл әсәрләре рәтенә куя. Һәм икенчесе, әсәрдә психологизм көчле, һәм автор геройларны һәр берсен үз холкы, үзенчәлекләре белән күрсәтә. Мәсәлән, шул ук беренче карашка шактый тискәре тоелган образ Улибаева образы бар бит инде. Һәм аны колхоз рәисе
председателе Тимирхан әйтә, ул агач нигез өстенә куелган таш мәчет манарасы кебек ди. Ул шул хәтле җайсыз, аны күтәреп тә куеп булмый, аны борып та булмый, аны җайлап, аның белән бернишләп тә булмый. Һәм менә шушы хатын, біз аны төрле ситуацияларда күрәбез. Ул танк белән җир сөрергә мәҗбүр булган авыл кешеләренә нинди каһәрләр яудыра. Ул Чуар бабай кабере дип изге кабергә барып, үзләренең ут астында булган ирләре, малайлары, балалары өчен сораган хатыннарның шушы каберне җимерә башлый бит инде ул. Менә шуңа килеп җитә. Мәйсүфә карчыкны төрмәгә җибәрә. Менә шушы сыйфатлар белән янәшә без кинәт кенә аның гаять көчле тоелып та, әмма үзенең җаваплы, үзенең аерым бер сыйфатлары белән тормышта үз сыйфатларын алга куеп яши торган хатын-кыз икәнен күрәбез. Аның да балалары бар, аның да ире фронтта, аның да әнисе бар. Әлеге балаларда ач һәм аларга бер телем 100 грамм икмәк бирелә. Әмма ул шушы авылдан икмәк сорап, борчак сорап алып китүне үзе өчен дөрес дип тапмый. Шул вакытта мин бу кешеләрнең күзләренә карый алмас идем ди. Һәм менә шундый һәр герой, андагы Шәйхмәт тә, андагы Нуриман да, андагы Нургали дә, Шәйхи хәлфә дә, Васфи Камал кебек бигрәк тә хатын-кыз образлары, алар инде Мөхәммәд Мәхдиевнең һәрвакыт табышы булалар. Алар менә психологик яктан һәм эш гамәлләрдә, һәм холык бирелешендә, һәм кичерешләр бирелешендә тудырылганнар. Ул әлбәттә әсәрнең укылышын тәэмин итә. Бу бит сага бит инде. Бу киноэпопея. Шуңа күрә менә Мәгъди мәсәлән бер җөмлә язган. Кичтән ди иртәсен сугышка китәсе егетләр әтәч тавышы белән җырлап йөрделәр дә икенче көнне төялеп киттеләр арбага ди. Менә моны бит кинога күчерергә кирәк. Димәк, монда 6-7 егет кирәк. Алар җырларга тиеш. Ат кирәк. Кием кирәк. Биштәрләр кирәк, сумкалар дип әйтик инде. Шуңа күрә Мәгъдинең һәр җөмләсен кинога күчерү ул бик катлаулы процесс һәм бик катлаулы эш. Аңа бик нык әзерләнергә кирәк һәм ул зур чыгымнар сорый торган әйбер. Мәсәлән, икенче әйбер инде, әлбәттә Мәгъди язган геройларны шуларга туры китереп артистлар табу да бит җиңел әйбер түгел. Ул бит шул хәтле аларны яхшы язган ул образларны. Аларны бит табырга кирәк, алар җирдә онап ятмый берсе дә. Аларны тудырырга кирәк. Хәзер бит аны грим мәсьәләсе дә бар. Хәзергегә бит күп кешенең чәче ясалган, ирне ясалган, бите ясалган, кашы ясалган. Шуңа күрә монда һәрбер адымда миңа каршылык һәм һәрбер адымда шушы каршылыкны җиңәргә кирәк. Әлбәттә безнең менә команда әйбәт, без җиңәргә тырышып барабыз инде. Галим буларак әтине кабул итмәделәр. Бик күп. Дистәләрчә еллар. Ул докторлык диссертациясын якламыйча киткән кеше. Инде мөмкинлекләр 90-нчы елларда ачылганда, ул үзе әйткәне бар, миңа кызык түгел, миңа кирәк түгел хәзер дип. Һәрбер әйбер вакытында керсә күңелле була. Шуңа күрә менә 60-нчы еллар ахырында әтинең беренче повесте чыга. Аңарчы 1-2 хикәясе чыккан була Казанларында. Ләкин без 41-нче ел балалары дигән повесть белән ул кисәк татар әдәбиятына килеп керә һәм шокка тора. Анда инде төрле гайбәт сүзләре булган. Ул безнең гаиләдә дә сөйлиләр иде. Әти үзе авызын ярып сөйли иде. Моны Бәширов язып биргән кияүенә дип әйтәләр иде. Ләкин әзрәк башында мие булган кеше аңлый бит инде. Мәсәлән, сугыш вакытындагы Орча педучилищесында укыган балаларының хаятын, тормышын Гомәр Бәширов 1901 елда туган, гражданнар сугышын узган язучы белә алмый. Ансы булган да биткән инде. Ләкин нәкъ шул үзенең әдәбиятта ясаган фурорлы чыгышы белән бер рәттән 69 елда галим буларак әти Ишбулбый турында мәдрәсәсе турында мәкалә бастыра. Һәм ул аның гыйльми һәм университеттагы карьерасына бик каты суга. Шул минуттан әти язучы буларак танылып һәм әсәрләре вакыт әсәрләрен бастырып
бик яраткан язучылар рәтенә керә һәм параллель рәвештә фәндә аны гел башын дияләр, бастырмыйлар, яклатмыйлар, ягъни галим буларак танымыйлар. Менә мәгъди мәсьәләсендә мин шундый фикер ишетәм гел. Ул да булса, мәгъдидә бит сюжет бармы соң анда эзлекле дигән сүз гел. Һәм миңа берничә кеше әйткәләде, Мәгъдиевне җиткезә алырсыз микән Мәгъдиев дәрәҗәсенә дип. Бу бер фикер. Икенче фикер инде. Шул сюжет бармы соң анда? Аннары кеше китә җыры каладан 20 серия ясап буламы? Шундый сораулар булды, ләкин миңа калсаннан 40 серияда ясап була. Мәгъдинең һәрбер җөмләсе үзе бер фильм аның. Менә укыйсың, менә мәсәлән, шундый бер матур җөмлә бар анда. Әхмәт Зариф ди, Студебеккер машинасында кайтып төште ди, һәм кызыл унлык чыгарып бирде ди. Бу бит фильм. Бу бик зур, бу 5 минутлык әйбәт мизансцена. Мәсәлән, авылга таныклар керде дә ди, шул таныклар кырны сөреп бирделәр, сукалап бирделәр ди. Бу бит шундый зур әйбер, кызыклы әйбер. Гомумән, Мөхәммәд Мәгъдиев әсәрләре, алар совет чорында ук, бигрәк тә 80-нче, 90-нчы елларда бик нык укылдылар. Халык тарафыннан бик яратып кабул ителделәр. Гомумән, прозаик буларак Мөхәммәд Мәгъдиевнең абруе бик зур иде. Миңа калса, ул үзенең менә шушы мәхәббәт, көндәлек тормыш, ир-хатын, килен-кайнана, шушы егет-кыз мәхәббәте ягыннан ул миңа калса бүгенге яшьләргә кызык булырга мөмкин. Мин әйтмим 100% кызык булыр дип. Ләкин андагы менә хисләр, андагы бәргәләнешләр, анда теге беренче үбешүләр, кызларның авырга узулары, хәлак булулары, ниндидер талашулар, теге үзенә әйтик инде түшәк темалары, алар бөтенсе дә менә бүгенге тамашачыга кызык булырга мөмкин. Безнең фильмда күпмедер хис бар. Безнең фильм хистән арындырылмаган һәм анда теге гадәти, табигый тормыш, ярату, шашкын хисләр, алар бөтенесе дә бар бездә. Мин моны махсус эшләдем, чөнки бүгенге тамашачыга әзме-күпме кызык булмас микән бу дип. Бүгенге көн тамашачысын мәхәббәт ул мәңгелек. Мәхәббәт хис ул мәңгелек. Менә ни дәрәҗә генә әйтмик, мәсәлән, безнең фильмдагы Захриның малаен сугыштан калдырырга йөрү бүген бик актуаль тема. Мәсәлән. Ләкин андагы Тимерханның халык ачтан үлмәсен өчен ашлык өләшергә йөрүе һәм шуның өчен көрәшүе бүгенге тамашачыга икенче, өченче планда. Бүгенге тамашачыга менә кызык шушы мәхәббәт хис, чөнки бу әйберләр мәңгелек. Хыянәт. Безнең монда шундый перипетиялар бар, шундый борылышлар бар. Миңа калса кызык булыр ала бирсә. Кеше китә җыры кала. Торналар төшкән җирдә бәхилләшү повестьләре өчен Мөхәммәд Мәгъдиев 1990 елда Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә ия була. Югары дәрәҗәдәге бәя алган әсәр бүген дә укучылар күңелендә яшәвен дәвам итә.